Күктән төшкән мөгъҗиза. Балалар өчен бу күренешне нәкъ менә шулай дип атарга мөмкин. Тәрәзәдән аларга кыш бабай, кар кызы һәм куян карый. Кул былгылар, бәйрәм белән котлыйлар. Хәсән Матвеевка 5 яшь, аңа лейкоз диагнозы куелган. Онкология, гематология һәм хирургия балалар үзәгендә инде ярты ел дәвалана. Кыш бабай белән Снегурочка ярар инде төштеди. Зайчик вообще-то трос буенча йөрмиде. Килеп кайфларын күтәрделәр балаларның ул яктан бөтенләй Аллага шөкер бер мине дә бәйрәмендә калдырганнары юк. Эмоции эти пробирают прям, на слезы. Балаларның хис кичерешләрен күреп күзгә яшьләр килә. Мин кул сузгач учларын тәрәзә аша минем кулга куялар. Бармаклары белән йөрәкләр ясыйлар. Очень мило было. Бөтен Россия студентлары коткаручылар корпусының Татарстан төбәк бүлеге мондай акцияны инде икенче тапкыр уздыра. Аларга хәйрия фондлары һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы ярдәм күрсәтә. Бу акциягә без берничә ай әзерләндек коткаручылар белән. Балаларга яңа ел мөгъҗизасын бүләк итәр өчен. Алар хәзер инде яхшы кайф белән яңа елга керәләр, Алла бирсә. Бүләкләр әзерләүдә Татарстан Дәүләт Советының мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге, Бердәм Россия партиясенең хатын-кызлар хәрәкәте дә ярдәм иткән. Бу яңа ел десанты онкология чирләре белән авырый торган балалар өчен оештырылган. Бүгенге акция 60 балага кыш бабай өстән төшеп, менә шундый бүләкләр алып киләчәк. Җиргә төшүгә кыш бабай, кар кызы һәм яңа ел символы куян тизрәк балаларны котларга ашыкты. Алар үзәкнең онкология бүлегенә, хәзерге вакытта беренче онкология бүлегенә керә. Биредә аларны 1 яшьтән алып 18 яшькә кадәр нәниләр көтә. Зимой, летом стройная, зеленая была. Мишка. Отсидился. И? Ой, Молодец. С Наступающим. Наступающим. Спасибо, Дима. Тебе понравилось? Ну да, понравилось. Подарки раздавали. Да. А кто пришел сегодня к вам? Дед Мороз. Снегурочка, Заяц. Онкология, гематология һәм хирургия балалар үзәге әле былтыр гына ачылды. Монда тәүлек әйләнәсе эшли торган 3 бүлек һәм көндезге стационар бар. Новый год – это, в общем-то, самый долгожданный праздник, и не только. Яңа ел ул иң көтеп алынган бәйрәм хастаханәдә бигрәк тә. Озак вакыт өенә кайта алмыйча, яңа елны монда авыруга каршы көрәшеп каршылаучылар өчен бу чаралар мөһим. Алар үзләрен ялгыз хис итми. Безне онытмыйлар, безгә ярдәм итәргә әзерләр дигән ышанычлары туа. Ә бу кешедә тиздән дәваланып чыгуга өмет уята. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.